Япон яңалықлары білән дейін Гүлнара. Һәм мин алсу. Бүгін 4 октябрь. Туған күнің құтлы болсын. Рәхмәт, рәхмәт. Ничек шулай туры келдәре бу? Мені шырпыларымы да тағып келдім. Ой, бик матур булган. Сиңа килешә. Минем чәчем юк. Миңә табасым килә дә бик. Килешкән бик матур. Йүргенде тауыш шығара шындай. Әй-әй-әй-әй. Шыңғыр шыңғыр тауышлар килә. Мының белән Аюны ҡурҡытырға була. булай, мының белән Тауға йөрергә. тауға йөрергә була. Шуның өчен булғандыр да инде ул, име? Менә Әй-әй-әй-әй. Чувашларда да бар бит, име? Әй-әй-әй-әй. Утмуртларда да бар, башҡортларда да бар шундай. Без татарларда да, шулпы бар инде. Теге Әй-әй-әй. чувашларның ниләрендә дә була бит әле, башлыҡтарында була, Әй-әй-әй. монда күкрәкшек дип аталамы? Әй-әй-әй. Әй-әй-әй. Нагрудник күкрәкшек диләрме? Бар инде, татарда да бар инде, мәсәлә ул. Әйе, татарларда да бар инде. Шундай шәп. Менә әллә кайдан ишетелеп тора аның. Мин киләм, мине килеүең. Хәбәр бирәйме? Мин киләм, мин монда, Әйе. дип. Әйдә, 21-нче тау. 21-нче тау менә минем артымда. Бик матур тора. Бигрәк матур. Нонтайсан дигән тау. Фужи тауына шап тора бит инде. Әйе. Әй, шул. Фужи инде бу менә. Фужи дигәргә була менә. Әйе. Талия менә 1-2 ел элек инде. Фужи тауына менәсем килә ди инде. Әйдәм әйтәм, Фужи тауына менгәнче. Ни ясыйбыз? Бәләкәй Фужи ғап менән дип шуңа Мини. менгән иң беренче тапкыр менә Туалия шушы. Бу инде 100 тауга керә. Нантайсан биеклеге 2586 метр. Бик тә мини түгел икән. Әйе, биеклеге бар. Менә астан ук менергә кирәк. Менә аның астында храм бар инде. Джинджа. Шул джинджадан башлыйсың инде. Шул джинджадан да 1000 акшетлерә кирәк. Шул тауга алар сиңа амулет бирәләр инде, менә шу хәерле юллар теләп. Шуны алып, шуннан менеп китәсең инде. Мин 2 тапкыр менә туалет, башта үзем менә менгән идем, яңадан туалет белән мендем. Менә бу Шүзенжи күле бит инде. Точиги префектурасында урнашкан бу. Никко шәһәренә керә инде. Бу территория Никко шәһәренә керә инде. Никко милли паркына керә. Вулкан инде бу. Не вулкан бит инде, нәк вулкан шикелле тора. Майонет. Әйе. Ямь-яшел ул гел. Әллә каян Үзе күренә. яшел. Әйе, менә Кашан хәзер. шартлаган соңгы тапкыр? Күптән шартлаган. Мин әле Шуңа аның. яшел име? Шуңа Әйе, яшел. ямь-яшел, әйе. Менә астындагы диаметры 6 километр икән. Ә өстендә шул кратеры инде, әйме? Кратеры 1 километр икән. Мин аның әле кратер икәнен күргәнем дә юк. Анда гел яшел. Вулканның бит инде менә Асамаямага менәсеңме, Фужисанга менәсеңме шулай ос ие кратер күренеп тора инде. Менә теге әле күптән түгел генә булган шикелле шулай күренеп анда бернинди яшеллек юк бит инде. Ә моның яшел анда гел агачлар үсеп тора. Мин аны әле теге вулкан Каплаған. икәнен әле генә Капланған. белдем. Тау инде тау. Тау деп уйлаган идем. Уйламаган идем анда кратер икәнен әле аның. Менгәндә шул біраз өчен башындарак Фужисан, Фужиныкы кебек, Фужи тауыныкы шикелле кызыл менә шул янган балчыгы шул Фужиныкына охшаган инде. Элек янган вулкан атканнан калган магма икән инде. Бу мин моны бу фотография аның каршындагы тауга менгән идем. Хан Гетсу дигән татарчасы ярмый була инде. Шул тауга менгән идем. Шул таудан бик матур күренеп тора бит. Әкәмәт инде. Бик матур шундай. Шундай матур ул. Хәзер менә хәзер һавалар чистарды менә инде менә. Элек әле бездән күренмейде менә безнең елга буена чыкса, бу тау күренеп тора хәзер. Бик еракта бит инде 150 генә 100-200 километр бардыр. Күренә менә шушы тау. Бик Нуңгасы бит күренеп инде, тора. 2500. Әй, бик болганга инде күренеп тора инде. Кыш көне күренә инде. Кыш көне бик һава бик ачык була бит инде. Газлар, теге машина газлары хәзер юкка чыкты буга инде. Яңа машиналар бит инде. Шуңа күрә һава бик чистарды.
Ирактан менә 200 километрдан бу тау күренә хәзер. Әлегә әле күренмейде менә. 10 ел элек әле бер дә күренмейде. Хәзер күренә башлады менә. Шундый тау, бик матур. Фужинның астында да бит күлләр бар, биш күлі бар. Әйе. Шымын сыман име? Әйе, Ошаған бу да шуның районы. шикелле инде. Бу күл бик матур бит инде, 150-нче күле. Әле нидә? Шарлавык да бар инде бик таныклы, данлыклы. Танылган. Исеме Кегон дигән. Никудан тауга менергә кирәк инде, әймәм. Анда Әйе. менгәндә бер елдан менәсең төшкәндә икенче елдан. Менгәндә шундый серпантин, ул серпантиннар бик матур инде. Менә кескен алар бик матур, әкәмәт аларны төшерәләр инде фотоларга. Бик матур ул шундый эстәмәвен төшергә була. Канҗи, канҗисы утоко, дигән. Ир кеше инде. Ир һәм карада дигән. Менә монда имә һәм моның артында Ньюхо дигән бар. Тау имә. Ансы Әйе. ансы же хатын кыз. Хатын-кыз. Ансы ират. Менә ансы ират мен тайзам. Ә аның Ньюхосы хатын кыз. Менә иероглифлар да шулай инде. Тегесендә хатын кыз кулланылган иероглифы. Тегесендә иратны иероглиф кулланылган. Алар семья. Гаилә. Ойлы, Алар гаилә. ойлы. Ә аларның балалары да бар әле. Таро дигән. Таро, не, ансына мінәсі бар. Алар не, үш тау тұралар. Ғайда болып тұралар. Әй, ғайлы болып тұралар, әй, әй. Мында Шыл легенда бар сөйлесе. енді. Легенда бар енді, ме? Әй, әй, әй. Легенда. Бұл таулар білен бәйлігін легендалар бұла ол тауларының Әй, әй, легендалары. Хикеялар бұла қызық-қызық. әй. Әй, бұ, Нантайсан 100 тауға кірі, әу артындағы Ньюху тауы, ол 200 тауға кірі. Хатын Олар қызық. да шылай қызық. Әй, балалар қоя кірем екен. Балалар 300-ге кірем екен мына. 300-ге кіре бұғай, 300 бұған тару бұған. Әшіздер ме? Әйе. Әйе, қызық. Япония хакимияті шетел туристлары үшін салымнан озат ету қағидаларын яңадан қорарға ойлаған. Өзгерішінің себебі қайбір шетел туристлары таварларыны салымсыз бейеден сатып олалар екен, һәм онлары Япония ішінде бұ таварларыны саталар екен. Хәзіргі вақытта Японияда болған шетел қонақлары қайбір кибетлерде, сәүдә үзәкләрендә һәм электроника кибетләрендә, шулай ук аэропорттагы салымсыз кибетләрдә, duty free-дә ярарлана алалар. Японияда сатып алынган һәм Япониядан чыгарылачак әйберләргә, товарларга 5000 йеннан якынча 34 доллар сатып алган очракта салымсыз ала ала. Бу елның ахырында билгеле булачак инде. Нәсен әйтә идең бит, күрә идем шундый маркаларны алалар, сыпырып сыпырып алалар дип аңлаткан идең бит. Менә аңладың ими хәзер, яңадан сатыр өчен алалар икән. Мин дә күргән идем, чиратта торам. Мин бит инде йөгерәм, аяк киеме алачакмын үземә. Чиратта торганда алдымда бер шетел туристы кайдан булгандыр инде, Хонг Конгтан булганмы, Кореядан булганмы икән, инде Кытайдан булганмы икән. 200 аяк киеме алды. Ну, бүтін соң анда кассаға кетірмәді енді. Іштен бет енді, іштіліп тұра. Әйе. Әйе, шоң қатты түләді 200. Әлі ол үшсіз да түгел. Ая кеме, көп мәй, неше бір манда 8 мін енлық ая кемейді. Шымдан 200 тәне алды. Аны қатты солымсыз ола олам екен? Ну, ансын ішітмәді ме Білмеймін. енді? Солымның не еді бардыр енді, ме солымсыз олының бір шегі бардыр бәлкім. Нәмінде 5000-нан башлы деген бейт. Бәлкім неге бардыр аның. Мыңа қадар ола аласың деп. Білмеймін. Шұның қатлы ола ала мекен. Оланы яңадан сатырға деп ола бетенде 200-ні алға шемем. Мында ұқсатамын енді оғаны. Йоқ, алып кетеді. Мында? Әйе, мында да бәлкім сатадыр. Әйе, мына шой сатушылар бар екен бейт. Солымсыз алып, солымсыз бәйе білен алып, солым білен сатай 10%-қа көбірек кетіріп. Ну, алай түгел әлі, мен әлі анан соң еттім, қорадым енді. Бүтән елді, Кореяда көп мұ тұрам екен деп. Бір маңға қибатырақ тұра екен, шулы ояқ кеме енді. Әйе. Хәм Хонг Конгта да Қытай мені яқын елдеріні барысын кіріп қорадым, қибатырақ екен. Японияда үшсіз. Үшсіз тұрлы бетенде? Әйе. Әйе, мені 120, 150 доллар тересі бетенде шабасағанда. 200-дан қибатырақ болайын, не ме? 200 доллардан қибатырақ. Йүгірі ранинг шуз. Сен ашының да өзің хабар мұнда. Үшінші yıl рәттен 103-лер Японияда.
Японияның Фукуй префектурасында пляжларда дельфин һөҗүмнәренә дучар булган бит. Ишеткән идеңме син бу хәбәрне? Ну, японнар бик йөзергә яратмый иде, пляжларга бик йөрми, ләкин баручылар бар инде, әйе. Һәм бу җәйгә кадәр дельфин һөҗүмнәрендә 18 кеше җәрәхәтләнгән дельфиннан. Аллах. Әйе, чыккан иде шулай. 2023 елда мондый һөҗүмнәрдә ким дигәндә 9 кеше җәрәхәтләнде. Шул исәптән кабыргасы сынган бер йөзүченең кабыргасы сынган. Соңгы вакыйгада Мизушима утравында йөзүче бер кешенең ике кулын дельфин тешләгән. Бу җәй башында 10 яшьлек малайны ике бармагын дельфин тешләде һәм аның 20-дан артык тегү кирәк диелгән. Бу һөҗүмнәр бик күп булса да, бу һөҗүмнәрнең барысында бер дельфин гына эшләгән дип уйлыйлар. Бу бер дельфин икән. Һәм июль аенда булган бер вакыйгада бер 13 яшендәге бер малай дельфинны ашаткан вакытта тешләгән икән. Тагы бер вакыйга булган иде менә соңгы вакыйга. Дельфиндер шундай бик не бит инде алар эми. Без бит инде аларны шундай матур дип беләбез бит Эй, инде, эйме? матур, эй. Һәм менә хайван. Хайван темасы ачылгач, хайваннардан дәвам итик инде. Хайван дөньясыннан дәвам итик. Менә Японияда попугай, бер попугай, хайванда лимон. А, лимон. Лимонны Тавышы юк әле. китерсәйдең. Лимонны китерсәйдең монда. Бер попугай Киотодан Токиога кадәр 500 чакрым үткәннән соң Киотодан Токиога кадәр барган. Ләкин очарак бармаган әлбәттә. Очып бармаган. Попугай югары тизлекле поезд Шинкансенга утырып барган. Вау. Әйе. Теге билетсыз баручыларга ни диләр әле? Заяц, куян. Заяц, әйе, куян булып барган, куян булып барган. Менә попугай. Кечкенә йорт хайваннары Япония поездларында рөхсәт ителә, алып барырга була. Әлбәттә, кыш читлегендә торалар инде алар. Кыш читлеге белән алып барырга була, ләкин булай торып ишеп бу ишеп йөргән бөтен бер вагоннан икенче вагонга. Һәм ләкин бу паракет дип аталган паракет бу кошның попугай инде попугай. Бу попугай ишеп башка пассажирлар җилкәсендә утырган, җилкәсенә барып утырган һәм шундый видео бар иде. Фотосы бар иде, куян барысында. Кешеләр тирәсендә шул кадәр иркен булу пассажирларны адашкан кош дип уйлаганнар инде. Мана бер югалткан дип. Ләкин кош хуҗасы поездда таба алмаган поезд эчендә. Таба алмагач аны Токиодагы полиция бүлегенә алып барган. Алып барып биргән инде ул кошны. Моның өстенә утыргач бит инде. Һәм шул ук вакытта Киотода бер хатын кыз папугайын югалткан булган. Һәм бөтен җиргә игълан бирәләр бит инде алар, әйе, кошлар югалса, шундый күрәм мин шундый күп. Папугай югалды дип. Һәм ул да игълан биргән булган. Шулай бөтен социаль челтәрләргә кошымны тапсагыз дип. Минем кошымны күргән бармы, юкмы дип шулай дип сораган инде бөтен җиргә. Һәм моны берсе күргән инде, бу синең кошың түгелме дип инде шулай табышканнар инде менә могҗиза булган инде бу. Һәм ул Токиога, ул бит Токиода диген, Токиода күренгән дип. Синең кошың Токиода диген, бу Киотода эзләгән. Һәм аннан соң кош хуҗасы белән табышты инде, очрашты һәм кабат качмасын өчен сак булачагын әйткән инде. Кошыма әйбәт карайчакмын. Менә безнең лимончан да шулай рәхмәт инде булды. Менә мин ничә ел элек, биш ел элек булды микән, 4 ел элекме? Йөгерә идем, елга буенда. Бәләкәй генә елга буенда, теге зур елга да түгел, бәләкәй елгада. Һәм шунда күрдем бу кошны. Сен? Менә соң бу дим инде, сап-сары. Матур, лимон. Матур инде, тотмакчы булам мин шулай, шунда остагына. Мен ішмей енді бұл енді. Мен үрігіне енді тұтып алдым енді ана. Тұтып алдым да. Қарым қанатлары аны кесілген. Бұл енді үйіне күйкені көрініп тұра енді. Кішіні күйкені енді. Шынды көбек енді бұл ұрамда шатырған
Hey. Алып кайтты, мен де алып кайттым. Объявлениелар бердік, полицияға бардық. Полицияда әйттілер, міне нешедір бір айдан ма екі ай ма енді аның сұрығы бар әлі. Әй, ақша кебек. Кішісі бұл, кішісі болмаса өзіңізге қалдырға болады дегенде. Объявление бергеннен соң бик көп кіші менікі жоғалды, менікі жоғалды деп әлленіше кіші келді оларға. Шулар тұтамыз да станцияға барабыз, машина белән дә барабыз, инде тегеләй дә барабыз, бай дә барабыз. Әй. Шулай деп аларны кабылмады инде. Әй. Біз әлі шундай не жыни болды инде, жалғыз садиктан ашқан екен. Бірақ деділәр инде, аларны қатты көлейді инде. Шундай подарклар да килгәннәр алар безгә инде. Кара, бу хикаяны ишетмәдем бит әле мин. Ишетмәгән идем. Лимонның хикаясы Сөйләмәдек шундый буга икәнен. инде бір кешегә дә. Шулай итеп карадылар, может не табылышмаса, табылмаса безгә бирерсез дип әйткәннәр инде. Без инде үзебезгә дә ашадык бит инде, хәер Әйе, бирәм дип. сезнеке булмагач бирмисең инде. Әйе. Әй, аларны кадәр түгел инде. Әйе. Ничә ел инде менә лимон Менә сездә? 4 ел булды буга, 4 елдан артты инде, майда булган инде ул. Оо. Шуны таптык. Шуннан соң бер атнадан соң шушы маронны таптык бит инде. Менә тис булдылар алар икесе бергә инде. Баронны да шунда мында гына шушы Алып кайттыгыз эми? шуны алып кайттык инде. Шундай бәхетле бәхетле яшәй эми хәзер. Әйе, бик бәхетле яшиләр, икесе дә сары. Икесе сары, әйе. Шундай не Ой, булган иде инде. Кем нишәкәй. куштык инде. Табылышы булмагач, мен дисем кушабыз деп. Әйе. Сары булгач лимон, чан куштык инде лимон деп. Жаған, лимонға. Әй, әле аны тагын яңадан мендер официально оформлять итергә дә барды инде. Әлия. Шул полицияга яңадан барып табылмады, безнеке Табылмады, булачак дип. безнеке булачак дип инде. Әйе. Болай гына Теге, түгел. әйе, акча табу кебек булды инде, бейме? Акча Әйе, тапкан кебек әйе, бит әйе, инде. шуның кебек. Әйе. Күп инде күп ол попугайлар ярата качарга. Бераз гына Кайтып ачык булса, булгандыр инде, эзләүче булмады инде менә. чыгып кача инде ошондой. Әйе, ярый тиз табылган ими? Әйе, Уларда... ул менә канатлары кисилгән иде аның, очмасын дип. Менә Әйе, шул яшәй алмый бит инде. Әйе, кая ничек анда хатып барган, әллә специально калдырганнар микән дип уйлады. Белмим инде, ничек анда җыю барды микән шулай, җыю. Шулмый иде ул. Безнең монда бер күлдә питон таптылар, питон. Ну, менә хуҗасы битен чыгарып аткан бит инде ул, еме? Питон, 5 метрлык. Шуны тапсаң, 5 метрлык питон тапсаң, нишләрсең? Без Токиодан Осакага күчендек бит инде, еме? Күченер алдыннан күченәчәк җирне бераз интернетта карадым инде. Хәбәрләр, ниләр, ниләр бар. Шундый хәбәр килеп чыкты. Безнең күченә торган җирнең бер күлендә, якын инде безнең монда, якында. Узган саен шуны уйлыйм, шул искә килә инде минем. И шунда язылган иде инде. Анда питон табылды дип инде. Хуҗасы чыгарып куйган инде питонын. Кашма, яисә кашкандыр белмим. Ничек кача инде ул? Белмим инде. Тәрәзәсе ачык булып кашса бит инде. Юк, таба бит инде уланы, ими? Нәрсә шулай табылгач Белмим инде, әле табылган тагын ди. ташбакада тапкан идек. Ташбака. Я, ну ташбакалар әйе. Ташбака менә. Ну зур инде, ими? Зур ташбака. Зур, зур ташбака, зур ташбака. Әйе. Урамга чыгарган идек инде. Урамда инде шул бер яшел эченә куйып, чайып киткән идек, шуннан юкка чыкты анысы. Үзе юкка чыкты. Кашты буга шулай. Аха. Алган идегез эми табып. Тапкан иде инде, А табып тапкан калыптыр. идегез әйе. Аңа Аңлады. инде белдерүләр бирмәдек инде. Маташмак. Маташмадык инде. Точно эзләмиләр дип инде. Бу атнаның япон яңалыклары шуның белән тамам. Кара бетергәнегез өчен зур рәхмәт. Сездән комментарийлар көтеп калабыз. Лайкларга онытмагыз һәм безнең каналга язылыгыз. Ие, миңа да язылыгыз. Киләсе җомга көн кич белән яңадан күрешкәнчегә кадәр сезнең белән саубуллашабыз. Сау булыгыз.